10 ноябрьдән 16-на кадәр Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрының зур гастрольләре уза. Алар Россия мәдәният министрлыгының бөтен Россия гастроль концерт планы нигезендә оештырылган. Бу хакта тәфсилләбрәк сөйләр өчен студиябезгә Башкортстан Республикасының халык артистлары Хөрмәтулла Үтәшев, Римма Каһарманованы чакырдык. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле көтеп алган кунакларыбыз. Хәерле көн. Әйдәгез инде сүзне булай башлыйк. Быел кайсы иҗат җимешләрегезне алып килдегез? Был зур гастрольдарыбызда без һәр вакыттагыса театрда булган бик күп жанрларыбызды алып килдек. Ул да булһа безнең халык, башкорт татар халкы йырлы, моңлы, көлкеле спектакльләр ярата. Бу тамашаларыбыз да бар был гастрольләрдә. Һәм әлбиттә драма, трагедияларга ла урыннар табылды. Бик күп жанрлы, шуңа күрә һәрбер Казан, Татарстан тамашасыһы үзенең күңеленә ярашлы тамашалар табыр дип өмет итәбез. Инде әйдәгез тамашачыларга әйтеп китик, кайсы көннәрне, кайсы биналарда була. Сез бит әле быел төрле биналарда да уйныйсыз безнең Казаныбызда. Алла бирһә, тәүге көндә 10 ноябрь көндә Бөйрәкә исемле спектакльдә Камал театрының элекке бинаһында дип әйтәйген. Тарихи бинасында. Тарихи бинаһында инде артабанғы 11-ннән алып 16 ноябрьгә тиклем безнең Камал театрының яңа бинаһында уйнаячакбыз. Шуңа күрә рәхмәт итегез дуслар. 10 ноябрь көнне ул да булса беренче көн була инде гастрольләрнең. Асы Татарстан бер урамы буенча урнашкан бинада. Инде хәзерге Тинчурин театры. Инде калган көннәре безнең Камал театрының яңа бинасында, ул да булса Хади Такташ урамы 74 адресы буенча. Алга таба әле әзерләнеп ятасы премьерагыз бардыр бәлки. Бераз гына пәрдәне ачып сирен әйтерсез. Безнең халыктар, төрки телле халыктары дуслыгы менән дан тотып тора бит. Безгә әле Кыргызстандан килде Улан Мурза Карыбаев һәм ул үзбәк комедияһын куя. Килендер фитнәһе яки русча әйткәндә Бунт невест дигән комедия өстендә әлеге вакытта актерлар эшләй. Иң мөһиме хакында әйтмәнең, йыр менән кем шөгыльләнә? Йыр менән Казакстандан килгән Анел Сергенбаева дигән бик үзенчәлекле белгес, ул инде безнең төрле тавыштарга йырлайлар әйткәндә менә безнең хормейстер. Безнең Мустафа Кәримнең 76-нчы еллыгына менә күптән түгел генә ул булды. Без Мустафаның спектаклен яңынан тергедеп куйдык һәм менә шунда инде безнең йыр өлештәрләр үзенчәлекле тамаша. Анелдән эшен онда ла ишетергә мөмкин. Беренче тапкырның менә шунда эшләнек. Бик еңүдән икән еллыгына арнап театрыбызның баш режиссеры Айрат Абушапанов яратам дип әйтеп өлгермәнем дигән спектакль куйды. Бик тә үзенчәлекле жанр буенча үзенчәлекле, онда кино, хореография, йыр моң менән һәм әлбиттә артистларның уены менән бик үзенчәлекле үрелеп бара. Шуңа күрә Казан тамашасы һәм бик кызык булыр дип өмет итәм. Рәхмәт итегез. Әлеге гастрольләрдә сезне үзегезне кайсы спектакльләрдә күрергә мөмкин? Риманы тәүге көндә Бөйрәкә спектаклендә карарга мөмкин. Шулай ук 12-һендә Йод исемле спектакльдә бик мотор роль башкара. Онда һәвилә күрергә мөмкин әлбәттә. Һәм Риманың әйткәндәй гастрольдә туган көнеләр туган килә. Нимә эшләһәң инде сәфәрдә булһаң да туган көн дип карамай, артист һәр вакытта юлда, шулай да туган көненә тап килде. Димәк, быел гомер бәйрәмегезне сез Татарстанда үткәрәсез. Казан шәһәрендә үткәрәм, Алла бирһә. Башкорт драма театры ул күп җиңүләр яулаучы, күп кенә фестивальләрдә катнашучы һәм әлеге гастрольләргә дә җиңүче булган спектакльләр килгән дип беләбез. Бuna беренче спектакльдән алып китһәк, Бөйрәкәй безнең 100 иң яхшы Россия буенча иң яхшы 100 спектакльләр исемлегенә инде Алтын битлек театр премиясын алайык. Премияһының белгечләре тарафынан билдәләнде. Кара йөҙҙәр, Мәҗит Гафуриның кара йөҙҙәре, ул безнең алтын битлеккә дәгъва итте һәм алтын битлекте алды безнең төп художнигы дип әйтәйек, Альберт Нестеров. Киемдәре шул тиклем матур безнең кара йөҙҙәр. Анда йыр моң турында әйтеп тора ала түгел. Менә нәкъ ошо кара йөҙҙәр спектакле өчен алтын битлекте алдык. Шулай кара йөҙҙәр һәм безнең Йод спектакле менән без былтыр бардык Будапештка. Рәсәй театрдарын бер
Рәсей театрдары исеменнән сыгыш яһанык. Башка Рәсәйдән театрдар булманы. Менә без 23 һәм 24 елларда ошо ике спектакльбез белән барып, Будапештта сыгыш яһап бик зур мактауларга Лайык Лайык булып булып, алкышларга күмелеп кайттыгыз, Алай. Әйе. Инде быел гастрольләрегездә дә Татарстан халкы, кунакларыбыз сезнең спектакльләрне алкышларга күмәсенә шигебез юк, чөнки сезнең театрны, сезнең гастрольләрегезне чын-чынлап көтеп алалар, афишаларын карап торалар, сезне яраталар. Рәхмәт. Без дә һезне бик нык яратабыз. Гел зур тулкынлану менән, куаныс менән киләбез Казан калаһына. Камал театрына безгә театр гастрольгә килгән вакытта Өфөдә тамашасы бик әүдем йөрий, һәр көндә залдар тулы була. Шулай ук бездә лә Казан тамашасы бик ярата. Менә безнең алмаш гастрольләр итеп әйтәбез бит инде. Аллага шөкер, менә шундай иҗади дуслык бик оҙаҡ йылдар дәвам итә. Менә сез алмаш гастрольләр дидегез, әлеге программа, әлеге проект дип әйтегәндә алмаш гастрольләр инде ничә еллар эшләп килә, һәм ул төрле театрлар арасында дуслык күперен сала. Менә сез әйтеп киткәнчә, һәм шушы дуслык күпере нык булсын, һәрбер спектакльдә заллар тулы булсын, гастрольләрдә генә түгел, дөресрәге инде Татарстанда гына түгел, төрле җирдә кая гына гастрольләрдә, фестивальләрдә булсагыз да, һәммәсе дә уңышлы үтсен, залларыгыз тулы булсын, алкышларга күмелеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Мәгълүм булганча, Россияне һәм Татарстанның халык артисты Анатолий Шутиков җитәкчелегендәге Татарстан халык уен кораллары оркестры 20 октябрьдән 14 ноябрьгә кадәр Кытайда гастрольдә. Әлеге дәвамлы сәфәр Шанхай каласыннан башланып киткән иде. Сүз уңаеннан әлеге тур үз карамагында йөзләгән опера театры булган Чинополи групп ширкәте ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Моннан тыш оркестр Ганчжоу, Сяогань, Лицзинь, Янтай һәм башка шәһәрләрдә чыгыш ясый. Әле тәкъдим ителгән видеолар Янтай каласыннан. Шулай ук Юй Хуандин башлангыч мәктәп укучылары белән очрашуда булды. Мәктәп балалары оркестр алдында чыгыш ясады. Татарстан дәүләт халык уен кораллары оркестрыннан осталык дәресе дә алды. Кытайда оркестрның һәр чыгышы зур кызыксыну белән кабул ителә. Бигрәк тә оркестр башкаруында "Мин яратам сине" Кытай әсәр яңгыраганда зал алкышлардан шаулап тора. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган Татарстан геройлары дип исемләнгән проектны дәвам итә. Аннан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруында мөнәҗәтләр гаилә бизәге Бөтенроссия конкурсының финалыннан махсус репортаж тәкъдим итәбез. Бездән аерылмагыз, исән, имин булыгыз. Айнур Сафиуллин, Россия герое, 2 тапкыр батырлык ордены кавалеры. Медальны дошман кулына төшкән торак пунктны штурмлаудагы уңышлары өчен алган. Хәрби операцияны әзерләү, картаны өйрәнүгә, тактика, стратегияны билгеләүгә, план эшләүгә Айнур Сафиуллинның нибары атна ярым вакыты булган. План буенча бер төркем дошманның игътибарын читкә юнәлтә. Бу вакытта икенче төркем тылдан барып керә. Атышканнан соң үз позицияләрен 6-7 сәгать саклап торалар. Айнур Сафиуллин яралана, ләкин җәрәхәтне бәйләргә вакыты булмый. Бу бәрелештә аның отряды бер сүзсез җиңү яулый. Дошман техникасын алалар, хәрбиләрне әсирлеккә төшерәләр. Шул ук вакытта Сафиуллин отряды бер генә сугышчыны да югалтмый.